Резиде Гыбаева. Вакыт патшалыгы. Күк белән җир арасында атна дигән гаҗәеп матур бер патшалык торган. Ерактан кечкенә генә булып күренсә дә, ул иксез-чиксез киңлекләрне биләгән. Патшалыкка керү капкасы зур түгәрәк сәгать рәвешендә булган. Сәгать эчендә Күке яшәгән. Ул тирә-якта бик билгеле җырчы икән. Күке сәгать ничә икәнен күрсәтеп кычкырып торган. Капка көнгә бары бер тапкыр, төн уртасында сәгать 12дә ачылган. Капка төбендә Тәүлек исемле сакчы торган. Ул патшалык капкасын бер ачкан, бер япкан ди. Әлеге гаҗәеп патшалыкта 7 күрше яшәгән. Алар тышкы яктан бер-берсенә охшаган, тик холыклары гына төрле икән. Беренче йортның хуҗасы Дүшәмбе исемле икән. Ул күршеләрнең иң яше булганга, үзен бик горур тоткан. Гел каядыр ашыккан, бик тиз йөргән. Икенче йортның хуҗасы Сишәмбе булган. Ул бик җитди булган. Аз сөйләгән, күп эшләгән. Өченче йортта яшәгән Чәршәмбе һәр эшне җиренә җиткереп башкарган. Бик тыныч һәм тәртипле булган. Дүртенче йортта Пәнҗешәмбе торган. Ул бик сәләтле булган. Тик үзенә ошамаган эшне күпме сорасалар да эшләмәгән ди. Бишенче йортта Җомга яшәгән. Аның бик тиз арый торган гадәте булган. Шуңа күрә эшли башлаган эшен еш кына ярты юлда ташлап калдырган. Алтынчы һәм җиденче йорт хуҗалары Шимбә белән Якшәмбе бик тату һәм дус яшәгәннәр. Шимбә ял итәргә яраткан. Якшәмбе дә аннан калышмаган ди. Төнлә патшалыкта яшәүче 7 күрше чиратлап сәгать капкадан чыккан һәм дөнья гизеп кайткан. Бер көнне капкадан Дүшәмбе чыкса, икенче көнне сәяхәткә Сишәмбе киткән. Өченче көнне Чәршәмбе, дүртенче көнне Пәнҗешәмбе дөнья гизеп кайткан. Аннары Җомга, Шимбә һәм Якшәмбе дә чиратлап капкадан чыкканнар. Капка бары төнге 12дә генә ачылган. Чиратның бозылмавын сакчы Тәүлек карап тикшереп торган. Капкадан чыгу көнен һәр күрше көтеп алган. Капкадан чыккач, алар рәхәтләнеп сәяхәт иткәннәр. Үзләре теләгән теләсә кайсы җиргә барганнар. Капкадан чыгу тәртибен онытмас өчен, аны дәфтәр битләренә язып, капкага беркеткәннәр. Бер дәфтәр битенә 30, икенчесенә 31 көн сыйган. Ул дәфтәр битләрен ай дип атаганнар. Бер көнне Дүшәмбе Якшәмбенең сәяхәттән кире кайтуын көтеп тормаска булган. Ул ашыга капка янына килгән. Капка сакчысы Тәүлек йокыга киткән икән. Дүшәмбегә шул гына кирәк тә. Ул сәгать телен 12гә борып куйган да капканы ачкан һәм тиз генә патшалыктан чыгып киткән. Шул вакыт көчле җил чыккан. Ул Дүшәмбене һәм тыныч кына өенә кайтып килүче Якшәмбене кочагына алган да тау куышына илтеп ташлаган. Капкадагы сәгатьтә яшәгән Күке каты итеп "Чират бозылды! Чират бозылды!" дип кычкырган. Күке тавышына атна патшалыгында калган 5 күрше куркып уянган һәм урамга йөгереп чыккан. Шул вакыт алар Дүшәмбе белән Якшәмбенең патшалыкта юк икәнлеген аңлап алганнар. Капка янына килсәләр, ул төбенә кадәр ачык. Тәүлек һаман йоклап ята ди. Алар Тәүлекне уятырга тотынганнар. Сакчы шундук эшнең нидә икәнлеген аңлап алган. Якшәмбе белән Дүшәмбене табарга кирәк. Бу караңгылык шул вакыт кына таралачак дигән. 5 күрше дусларын бик озак эзләгәннән соң гына тапкан. Куркып беткән Дүшәмбе бүтән бер кайчан да ашыкмаска, атна патшалыгының тәртибен бозмаска сүз биргән. Тәүлек тә шул көннән башлап 1 минутка да күзен йоммаган. Атна көннәре әле хәзер дә патшалык капкасыннан чыгу тәртибен саклыйлар ди.